Дикова Әлфире Шәрифиян кызы булам. Мен Туймаз районының Дуслык авылының мәдәният йортында эшләйм. Карантин вакытында буш утырмаска тырышып, үземнең иман группасына күлдәкләр тегергә булдым. Менә хәзер сезнең игътибарыгызга үземнең теккән күлдәкләремне күрсәтәм. Күлдәкләр бер төсле генә булмасын тинем. Шуның өчен her türlü иттереп фольклор булгас, төрле күлдәкләр булсын өчен төрле материалдан тектем. Шуннан менә ашлай итеп, үзем үз кулларым белән күкрәксәләрдә шул коллективның кызларга һәр берсенә үзләренә бер төрле булмасын дип, төрлесе итеп күкрәксәләрдә эшләнем. Менә буныһында гаиләне аңлаткан булды гына. Менә буныһы үзенә күрә бер хас кына иттереп күкрәксәләр. Шулай итеп, карантин вакытында буш ултырмайбыз, үзебезнең кул эшләребез менән эшләп утырабыз. Өйдә утырыгыз. Карантин вакытында кул эшләре менән шөгыльләнегез.